Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга кой бер темалар турында кыскача. Татарстанда пилотсыз системалар гаскәрләренә җыю дәвам итә. Шалда моның өчен кая мөрәҗәгать итәргә була? Татарстанда бөер синдромы белән геморрагия бизгәкнең 4% очрагы теркәлгән. Тышкан бизгәге ни белән куркыныч һәм кимерүчләрдән ничек сакланырга? Яршалда 15 яшьлек яшүсмер батып үлде. Фаҗига алдагы көнне булды. Ул беренче яр буе урамы янындагы күпердә причал янында су коенган. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре мәгълүматларына караганда, бу урын су коену өчен җиһазландырылмаган. Диспетчер пультына хәбәр 13 сәгать 57 минутта килә. Фаҗига урынына 6-нчы зона эзләү коткару отряды хезмәткәрләре килгән. Баланы коткара алмыйлар. По данному сообщению на место происшествия отправились спасатели ЗПСО номер 6 и обнаружили и извлекли тело из воды ребенка 2010 года рождения. Примерно около 2 метров от среза воды на глубине около 5 метров. Тело ребенка было передано сотрудникам полиции. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре су коену өчен махсус җиһазландырылган урыннарны гына сайларга, балаларны сулык янында ялгыз калдырмаска, аларны йөзәргә өйрәтергә киңәш итә. Яшүсмер белән фаҗигага китергән хәлнең барлык нечкәлекләре ачыклана. Процессуаль тикшерү барышын прокуратура контроленә алынган. Алар хаклы рәвештә күктәге күзләр булып санала. Алар һава разведкасы, ут корректировкасы максатларны ачыклау һәм хәрби вазгыятьне бәяләү буенча бурычларны үтиләр. Булар барысы да реаль вакыт шартларында башкарыла. Сүз пилотсыз очкыч операторлар турында бара. Шалда бөтен Татарстан Республикасындагы кебек үк пилотсыз системалар гаскәрләренә җыю дәвам итә. Яңа алынганнарның кайберләре белән безнең тикшерү төркеме аралашты. Так, чтобы взлететь, левый джойстик опускаем вниз до упора. И затем плавно поднимаем вверх. Движения не должны быть резкие. Бу БПЛА белән идарә итү буенча сынау дәресе, тәҗрибәле инструктор ничек очып китәргә, пилотсыз очкычны ничек алып барырга кирәклеген әйтә. Шахтер кушаматлы хәрби хезмәткәр Луганск Халык Республикасында яши. Аның сүзләренчә, ул озак вакыт шахтада эшләгән. Шуңа күрә үземә шундый исем алдым ди ир. Аның 2 кызы бар, аларны яклау өчен ул Россия оборона министрлыгы белән контракт төзергә һәм БПЛА операторы булырга карар кылган. Почему решил стать оператором БПЛА? Я непосредственно проживал в тех местах, где насмотрелся на слезы матерей, что творят сейчас беспилотные летательные аппараты врага, и захотел помочь. Ир дошман атакалары турында сөйләгәндә күз яшьләрен тыярга тырыша, ул бу вакыйгаларны искә төшерергә теләми. Дроны атаковали, атакуют. 21 век, поэтому постоянно атакуют дроны. Дроны атакуют детей, дроны атакуют инфраструктуру, нефтеперерабатывающие заводы. Соответственно, хочется как-то помочь, как-то научиться их сбивать в больших количествах и побольше наносить урону врага. Кинолог кушаматлы хәрби хезмәткәр Брянск өлкәсеннән ул БПЛА операторы булырга тели. Аның сүзләренчә, бу карарны ул дошманның тыныч халыкны утка тотуы, балаларны да газап чигүе аркасында кабул иткән. Прилеты дальнобойных ракет по городу, да, это доводилось испытать. Звучали сирены, звучали днем, ночью, иногда по несколько раз в день. То есть ты не знаешь, чего ожидать и куда это все попадет. Пилотсыз очкыч аппаратлары операторы булырга теләүчеләр хәрби комиссариатка килергә тиеш. Они предварительный отбор тестирования проходят, потому что все-таки род войск новый, требования более новые. И для того, чтобы, если мы контрактника оформляем за сутки, за двое, то специалиста БПЛА нам приходится оформлять это 3-5 дней до недели. Татарстанда пилотсыз системалары гаскәрләренә хезмәт итүгә контракт төзгәндә бер мәртәбә 2 миллион 900 сум акча түлиләр. Бу сума 1 еллык срокка килешүне рәсмиләштерелгәндә гарантияләнә һәм 2 өлештән тора. Республикадан 2 миллион ярым һәм тагын 400 меңе Россия оборона министрлыгыннан бирелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар.
Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Max кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Россиядә 1 июльдән айрым категория гражданнар өчен социаль түләүләр күләме артты. Түләүләр иң элек 1 төркем инвалидлыгы билгеләнгән кешеләргә артты. Әгәр гражданинга июнь аенда 1 тапкыр 1 төркем инвалидлык бирелгән булса, аның билгеләнгән түләве 2 тапкырга арта. Шулай 18 яшькә кадәрге балалары яки 23 яшькә кадәр көндезге бүлектә белем алучы студент балалары булган пенсионерлар да өстәмә акча ала. Моннан тыш авыл хуҗалыгы өлкәсендә 30 елдан артык хезмәт стажы булган пенсионерларга пенсияның билгеләнгән өлешенең 25% күләмендә өстәмә түләү каралган. Июль башына кадәр 80 яшь тулган пенсионерлар өчен дә пенсия автомат рәвештә арта. 2026 елда пенсияның теркәлгән база түләве 9584 сумда 69 тиенне тәшкил итә. 2026 елның 1 июленнән Россиядә поликлиникаларга кабул итүгә язылуның яңа тәртибе гамәлгә керде. Төп үзгәрешләрнең берсе тар профильле белгечләргә турыдан-туры язылу мөмкинлеген чикләү. Хәзер андый табибларга эләгү өчен башта терапевт каравын узарга һәм аның юлламасын алырга кирәк була. Пациентлар өчен тагын бер яңалык акыллы электрон чират системасы кертелә. Әгәр кирәкле вакытка буш урыны булмаса, система чираттагы бушаган вакытны автомат рәвештә бронлап, бу хакта пациентның шәхси кабинетына хәбәр җибәрәчәк. Шулай ук медицина документларының күп өлеше электрон форматта алып барылачак. Үзгәрешләр медицина учреждениеләренең эш тәртибенә дә кагыла. Кискен симптомнар белән мөрәҗәгать иткән пациентларны иртәнге сәгать 8-дән кабул итәчәкләр. Белгечләр фикеренчә, әлеге яңалыклар пациентлар агымын нәтиҗәлерәк бүлергә, чиратларны киметергә һәм медицина ярдәменең сыйфатын күтәрергә ярдәм итәчәк. Татарстан Республикасында бүйір синдромы белән геморрагик бизгәкнең 104 очрагы теркәлгән. Бу агымдагы елның 5 айы өчен статистика. Роспотребнадзор идарәсе мәгълүматлары буенча 2025 елның шул ук чорында 94 очрак булган. Инфекция йоктыруның якынча 50% кимерүчеләрдән эшкәртелмәгән урман массивларында була. Тагын 20% бакча кишәрлекләрендәге эш белән бәйле. Хәбәрчебез тычкан бизгәгенең ни белән куркыныч икәнен һәм кимерүчеләрдән ничек сакланырга икәнен белде. Авылларга, бакчаларга йөрүче чалларның күбесе үзләрен тычкан бизгәгеннән сакларга тырыша. Они у нас сараи есть, везде есть. Что делаем? У нас кошки есть, кошки ловят их, и поэтому и уменьшается. Родители тоже ставят специальные мышеловки. Клей. Вот у меня, получается, папа покупает клей везде, там, если дома, веранда, везде там клей стоит. Приезжаешь, когда к открытию сезона это все убираешь, вымываешь, а потом просто поддерживаешь чистоту. На даче сейчас нет мышей точно летом. Они прибегают вот как раз осенью, зимой, когда кушать нечего, они прибегают на дачу. А так обрабатываем, моем, естественно, дезрастворами все. Моем дом полностью уже со всем обмундированием. То есть это маски, косынка, перчатки, которые потом выбрасываются. С хлоркой мы это убираем. Табиблар сүзләренчә, геморрагик бизгәкне һава, тузан, азык төлү һәм контакт юллары аша йоктырырга мөмкин. Башлангыч этапта авыруны танып белү җиңел түгел, шуңа күрә симптомнар барлыкка килгәндә шундук табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Первые симптомы – резкое повышение температуры до 39, сильная ломота в мышцах, озноб, слабость, головная боль и сухость во рту. Через 4-5 дней появляются специфические признаки поражения почек, боли в пояснице, уменьшение объема выделяемой мочи и появление мелкой геморрагической сыпи. Инкубационный период от 14 до 21 дня. Геморрагик бизгәк төрле катлаулыларга китерергә мөмкин. Алар арасында бүйір җитешсезлеге, эчке кан китү, үпкә шишу, йөрәк мускулы шишу бар. В целях профилактики ГЛПС необходимо влажную уборку никогда не убирайте сухим способом помещения, где могли быть грызуны. Это у нас гаражи, дачи. Обязательно используйте дезинфицирующие средства и надевайте респираторные средства, маски и перчатки.
Шулай ук урманда яки бакча участогында эшләгәннән соң ашар алдыннан кулларны сабын белән яхшылап юарга кирәк. Азык-төлекне кимерүчеләр үтеп керә алмаслык урыннарда тыгыз, ябык савытта яки суыткычта сакларга кирәк. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Вау! Скидка 50% на все? Только в эти выходные. Мега секонд-хенд. Все за полцены. Торопись. Набережные Челны. ТЦ «Арзан». Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.